Маяк газетасының бу атнадагы төп темалары. Күптән түгел азнакай чыгарылыш сыйныф укучыларын зур тормышка дәшеп соңгы кыңгырау шыңлады. Республика Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев азнакайларны үзендә кабул итеп, аларны борчыган сорауларына җавап бирде. Балага электр самокаты сатып алырга кирәкме һәм юлларда балалар травматизмы белән ничек көрәшергә? Комиссия утырышыннан Таңсылу Саниева репортажы. Зона киңәшмәсе нәтиҗәләре буенча республиканың агросәнәгать комплексында иң яхшы авыл җирлеге башлыгы дип танылган шәхес турында туган җир рубрикасында укып белә аласыз. Татарский дворик проекты кураторы Булат Шаяфигуллинның эшкуарлар көне алдыннан Маяк журналисты Резеда Шариповага биргән интервьюсы белән таныша аласыз. Репрессияләнгән бабасы Мөхәммәд Закир истәлегенә Урсайда мәчет төзергә карар кылган Рәсимә Мусина турында Алия Хуҗина язмасында. Маяк битләрендә Лариса Хуҗина пионер яшьлеген искә ала. Фәридә Шәйдуллина авылдашларын Буралыга ыршык бәйрәменә җыйды. Уразайлылар китапханәчедән уңды ди. Җирле ветеран лидеры Гөлүсә Калимуллина авылдашы Гөлназ Гыйзатуллина турында бәян итеп. Быел районның ветераннар советы үзенең 50 еллык юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан газетабыз битләрендә райондашларыбызның матур истәлекләре, фикерләре белән уртаклашабыз. Шундыйлардан 86 яшендә дә актив тормыш алып барган авылдашларына эш урыны булдырып үзенең гаилә фермасын тоткан Рафиз Гайфулла тормышы турында журналист Лиза Нурлыеваның мәкаләсе. Шик сакчылары көне алдыннан Асыл Исхаков үзенең армия маҗараларын искә ала. Туган якның иң яхшы белгече кемнәр алар? Исерек Шафирга нинди җәза биргәннәр? Азнакай санаторийына маякка язылып ничек юллама утарга мөмкин? Шулай ук игътибар газета битләрендә безнең дуслыкка да сездә көндәшерлек дип исемләнгән өр-яңа фото бәйге игълан ителә. Сездән хөрмәтле укучыларыбыз, хайваннар дуслыгы чагылган җылы фотоларыгызны көтеп калабыз. Аларның иң кызыклылары газета битләрендә урнашачак. Шулай ук июнь аена намаз вакытлары, халык сынамышлары, тузганак чәчәе һәм лимоннан тәмле кайнатма рецепты, телепрограмма һәм бик күп башка материаллар бары тик Маяк газетасының 27 майда чыккан җомга саныннан гына укып белә аласыз. Икенче яртылыкка язылырга онытмагыз. Газетаны шулай ук редакциянең үзеннән дә сатып алырга мөмкин. Бу очракта ул бары 468 сумга гына басачак.